Исәнмесез, сіз TMTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Минем исемем Гүлназ Сәфәрова. Без проектның ярым финалына барып җиттек. Кастинг артта калды. Шулай ук финалның 4тән 1 өлешен дә сез күзәтеп тора алдыгыз. Барлыгы 22 кеше арасыннан 14 ярым финалга барып җитә алды. Алар командаларга бүленгән. Филүс Кахиров командасы, Алсу Абулханова командасы һәм Алина Шәрипҗанова командасы. Бүген сезнең игътибарыгызга без Филүс Кахиров командасын тәкъдим итәбез. Барыгызга да хәерле көн. Ну, исәнләшегез хотя бы. Ничек настрой? Шәп. Ага. Менә теге сезнең белән танышкан вакытта мин әйткән идем, җырчыга бер гомер кирәк җырларга өйрәнергә. Икенче гомер кирәк җырларга. Но безгә ике гомер бирелми, шуңа күрә өйрәнә торасың, сәхнәгә чыгара торасың. Сәхнәгә чыгарга менә үз эшеңә батмас өчен нәрсә эшләргә кирәк. Менә нәрсә эшлисез, менә сез бит инде барыбер сәхнәгә чыгып җырлаган кешеләр. Менә искә алганыз бармы, йөрәк дүп тибә башлый, шулай бит? Шулаймы? Борчыласың, тавыш калтырый башлаймы? Менә ул дулкынлану дигән сүз бит инде, ул дулкынлану, ул нормаль күренеш. Ул кирәк хәтта. Дулкынлану булмаса начар. Чөнки нәрсә дулкынлану каян чыга? Ул тамашачы каршында җаваплылык тотасың. Син нәрсә эшләргә тиешсең? Беренчедән, бераз теге артистлар белән күрешәсең бит инде, дусларың, коллегаларың белән теге, сәлам, башта исәнләшеп чыктың, шуннан соң чыгыр алдыннан, бер хотя бы 10 минутка, 5 минутка бер үзеңә булып торырга кирәк. Бер үзеңә буласың һәм монда үзеңә нәрсә дип әйтәсең? Мин нәрсә өчен килдем монда? Мин сәхнәгә чыгып, калтырап басып торыр өчен килдемме? Теге тезләрем булай итеп тора, теге тамашачы бит ул ничек? Менә ул сезнең яхшы җырлавыгызны тели. Аңа да рәхәт. Менә жюри каршына чыгып җырлыйсыз, конкурс. Жюри ул бит сезнең начар җырлавыгызны теләми, ул яхшы җырлавыгызны тели. Бүтән тамашачылар сезгә менә сокланырга тырышып утыра. Әгәр дә сез чыгып дер калтырап теге нитеп торасыз икән, ул тамашачыга да кыен, сезгә дә кыен. Менә шуларны уйлыйсың. Психологик яктан аз гына үзеңне тынычландырасың. Мин җырчы, мин тамашачы каршысында яхшы чыгыш ясарга тиеш. Монсы бер. Икенче, җырны алдыгыз да, җырны чыгасыз, җырлыйсыз. Аның сез инде теге тавыш күрсәтергә түгел. Тавыш күрсәтү ул әлбәттә була, ул кирәктер дә, ләкин монда сүзләргә карыйсың. Образ тудырасың. Менә мәхәббәт икән, мәхәббәт турында җыр. Сүзләрне карыйсың. Менә мин мәсәлән шулай. Мәхәббәт турында җырлыйм икән, сәхнәгә чыгам да, мин һәм кемдер турында түгел, образ тудырам. Егет һәм кыз. Әгәр дә мәхәббәт, сагышлы мәхәббәт турында икән җыр, аларның менә берсе бер якта, менә күз алдыңа китерәсең. Алар күрешә алмыйлар мәсәлән. Менә шушы образ, әгәр дә алар бу бәхетле теге мәхәббәт, уңышлы мәхәббәт дип әйтим инде, беринди кайгы бәләдә юк икән, шундыйрак җыр икән, димәк алар бергә. Менә сез аларны уегыз белән генә йөртәсез. Дөньяның матур җирләрендә мәсәлән. Бит. Бу нәрсә өчен ярдәм итә образ тудыру? Сез үзегезнең дулкынлануыгызны читкә куясыз. Тамашачы сезне карый, ләкин сез тамашачыга теге электән өйрәтәләр бит инде, күзенә карамыйсың. Менә монда, бит. Менә монда маңгаенамы, баш очына карыйсыңмы? Күзенә карамаска. Күзенә карадыңмы, кочагында сүзләр дә ялгышып китә. Чыгып китә. Көендә бутый башлыйсың, мелизматика килеп чыкмый башлый. Тамашачыга шулай карарга кирәк өстенә. Ул күренә бар, как будто син караган кебексең. Вот, шуңа күрә образ тудырдың, шушы образны җиткерәсең, йөртәсең үзең белән. Һәм шунда чыгышың да уңышлы булып чыга инде. Менә шулай тынычландырырга кирәк. Сүз аша нәрсә җырлаганны аңлап җырларга кирәк. Бу җырчының иң беренче әйбере. Чөнки син тамашачыга ниндидер фикер җиткерәсең бит. Син аңа җиткерәсең хис. Менә шуны җиткерер өчен шумырга кирәк шунда, шул мәхәббәт дөньясына, дуслык дөньясына. Менә шундый. Менә шундый тынычландыру әйберләр. Һәм барыгызга да уңышлар.
Demek Filuz Kahirov komandası. Onlar Güzel Zakirova, Robert Murtazin, Ayla, Samat Nurgaliyev, Aida Ibrakova, Chulpan Sayfulina. Bugünkü yarım finalda biz ayrım çıkışlarını qarab getirbiz. Onlar Chulpan Sayfulina, Robert Murtazin, Samat Nurgaliyev, Aida Ibrakova. Aydagiz, hazır 4 kişiden tura turgan komandanın ustozlarin biriga chaqirib. Ul Tatariston Respublikasining ot qazangan artisti, Tataristanning oltin tovushi Filuz Kahirov. Oh, Filuz. Salam. Salam. Nishxalar. Allohga shukr, evet. Sizga mikrofon sasi, o'zing mikrofon Bor. Borda jitami, borda azirmi chiqishqa? Barda әзір, енді қызлар егіттер әзгін адулқыналалар, ләкин ол табиғи көрініш, оңа көре аларға бары тек оңыштар ғына тез қалады. Синалардың чикте болса психологик яқтан тынычландырасың ма? Тынычландырам, бірінші күннен өкмен оларға аңлатам, бірінші шығасың ба, жақыншы шығасың ба, дулқынлану ол әр вақыт бола, һәм керек те хәтта аны дұрыс юнәлешкә генә жибәрергә дә, һәм инде үзеңнең чыгышыңнан бары тек позитив һәм рәхәтлек кенә кичерергә. Филус, өзің сен менә ничә еллар дәвамында сәхнәдә чыгыш ясыйсың, әйме? Президент каршында күпме җырлыйсың. Бармы чыгыш ясар алдыннан шундый дулкынлану һәм сен ничек җиңәсең? Һәр вакыт бар. Һәм булырга тиеш дип та саныйм. Менә безнең Казан дәүләт консерваториясының ректоры Рубин Абдуллин әйтмешли, Рубин Кабирович әйтмешли, әгәр дә дулкынлану бетә икән, сәхнәдән китсәң дә була. Шуңа күрә ул дулкынлану. Нидә бар ул дулкынлану, Гөлминә, кайчан бетердең? Нормаль күренеш, ул бит җаваплылык хисе. Шулай бит? Бүген кайсысы өчен күбрәк куркасың? Бөтенесе өчен дә. Бөтенесе өчен дә. Ничек инде ул кемдер алар балалар, минем балалар кебек. Син алар минус якларында беләсең. Менә бу нотаны тартып бетерә алыр микән монсы? Һәр кешенең, һәр җырчының анда бар инде үзенең кемчелекләре дә, плюслары, минуслары. Шуңа күрә барысына да уңышлар, шушы кемчелекләрен җиңеп, бары тик кемчелекләрен кирсенчә уңай якка әйләндерсеннәр. Шулай булсын. Барыбер дә жюри әгъзалары әлбәттә ул плюсларны, минусларны күзәтеп торачаклар һәм аннан соң шулардан чыгып, катнашучыларга баллар бирәчәкләр. Әйдәгез әле аларның үзләре монда чакырып килегез монда. Беләсез, сезнең менә төркемегезнең бигрәк тә каты яраттым. Шулаймы? Әйе, ничектер алар 4 кенә бертек монда, әйме? Чулпан, Самат, Аида, Роберт һәм алар бүген Филус Kahirov репертуарыннан җырларны башкарачаклар. Филус, нинди предметтан чыгып бүлдең? Аларның эшке халәтләрен, аларның тавыш мөмкинчелекләрен күз уңында тотып, менә җырларны шулайрак тапшырдык. Кем минем яраткан җырымны башкарачак? И кыз, ю. Самат. Самат. Бик зак әзерләндек. Менә булган вакытны теге четвертьфиналдан соң икенче көн әзерләнә башладым. Бик зак әзерләндек, так что в бой вперед. Самат, син бия алачаксыңмы? Тырышып. Филус аны бия җырлый, син күргән бармы? Сикрә җырлый. О, Самат ки каз юллары дип җырланда сикрәшәк күзәтәчәк. Укучы укытышын арттырыбрак эшләргә тиеш дип бит. Роберт, ну син шулай ук сикерерсең кебек тоела. Сикерәтеңме җырың? Юк. Benim eski kiyimga qara. Син өскә киемә сикермәй торган, ләкин син үзең сикерә торган бит. Мин секретта торган. Нинди җырың белән сикертәчәксең бүген? Бүген йөрәкләрне секретәбез. Син дип яшим җирдә. Син. Ул синең күзләреңә карап ялгыш аңлыйсың, ул син. Каушыйлар әйе. Син дип яшим җирдә. Дигән җыр. Әй. Айда. Бик серлегенә бастар синеке лирика булачакмы әллә күлмәкләреңә караганда, әйме? Әйе, Филус Kahировның җырын башкарачакмын сине изләп җыр. Филусның кайсы гына җырын алма искиткеч бит ул, Кайсы гына җырын алма искиткеч. Иншалла. Дөрес, әйе. Чулпан, син инде җыр башкарасың? Әңгер-мәңгер шагыбыз. Туры киләге кебек аңа. Әңгер. Молодцы. Егетләр, кызлар әзер, уңышлар телибез. Кая, нинди ритуал иде анда сезнең? Безнең булай. Сезнең булай иде. Булай иде. Айда. Вау! Яңа Йолдыз проектының жюри әгъзалары сезнең телеэкраннарыгыз каршында. Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, яраткан җырчыбыз Айдар Галимов. Татарстанның атказанган артисты, Голос телевизион проекты финалисты Эльмира Калимуллина. Рәсәй актрисасы, продюсер, режиссер, бик күп телевизион проектлар авторы Лина Арифуллина. Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты, популяр җырчы
Әнвәр Нургалиев һәм халык язучысы, танылган драматург, шагыйрь һәм автор башкаручы Зөлфәт Хаким. Сайлап алу кагыйдәләре. Бүген Филюс командасына 4 кеше чыгыш ясаячак һәм алар барысында аның репертуарыннан җырлар башкарачак. Жюри әгъзалары барысында чыгышын караганнан соң, фикер алышканнан соң гына үзләренең нәтиҗәләрен әйтәчәк. Ә сез кайсысы өчен җан атасыз? Туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як, жер җәләкләре пешкәнчек, туган як, ашыгым коенлыкка, туган як. Это было мощно, просто мощно. Вот, дело в стаканчиках, друзья, понимаете, в стаканчиках. Большое спасибо жюри за их высказанное мнение, за их наставление. Это было очень приятно, было ценно для меня. И спасибо то, что они дали мне второй шанс. Это очень радостно для меня. Спасибо большое. И сәнеме бәхетім син хәзинәм, ғұмыр бойы күткән эзләгән, күкләр язган газиз язмышымны, укыдым мин синең күзләрдән. Ладно, сиңа уңышлар. Рахмат. Мен әйткәндәрне истә тот. Бик кирәк әйберләр булачак ул синең өчен. Һәм инде сәхнәдә уверенно дулкынларны әйттем, читкә куясың. Безгә кирәк уверенность вообще, да. Уялма. Әле алдыңда сәнгать юлы, Алла бирса, бик озын булыр. Рахмат сезгә. Хөрмәтле жюри әгъзалары, бүген сезнең каршыгызда Филюс Кахиров командасы чыгыш ясаячак. Иң беренче булып без жюри каршысына Чулпан Сайфуллинны чакырабыз. Ул Филюс репертуарыннан Эңгер-меңгер чагыбыз җырын башкарыр. Энергетик белән. Azdan күңел тула, юктан күңел була, эңгер-меңгер инде җаныбыз. Әллә учкан була, әллә җиргә куна, таң җиледә талыгын чагыбыз. Яшәү шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, эх, йөрәгем арты талыбыма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Яшәү шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, эх, йөрәгем арты талыбыма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Ясыган булабыз, давылда куабыз, саңга сыкмый гомер яшеләре. Яз булса да җанда, дар какса да канда, әриме шул чәчнең бәселәре. Яшәс шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, эх, йөрәгем арты талыбыма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Яшәү шундый тәмле, тормыш шундый ямлы, эх, йөрәгем арты талыбыма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә,
талпынма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Яшә шундый тәмле, тормыш шундый ямьле, эх, йөрәгем арты талпынма. Саклама син үпкә түрендә бәхеткә, үткәннәрне әйдә сагынма. Açsın bәхет кышым, интекмәсен читлектә. Эльмира! Açsın канат кагып, Гульназ, прекрасная! бәхетле иректә. Açsın бәхет кышым. Достаточно, спасибо. Ну сейчас что? Драйвово. Че? Выдохся. Драйвово. А че раньше-то? Где спал? Дөресен әйткәндә, нәрсә хис итәргә дә белмим, чөнки шундый мөмкинлек биргән өчен бик зур рәхмәт һәм шундый зур жюри әгъзалары алдында шундый чыгыш ясау, әлбәттә инде җиңел эш түгел, шуңа күрә бик зур рәхмәт миңа юл биргән өчен һәм Алина апа үзе әйтте, мин сиңа икенче шанс бирәм диде. Шуңа күрә шушы икенче шансны әлбәттә алып һәм барлык булган көчемне салып финалга үтәргә тиеш инде мин хәзер. Рәхмәт, булдырдык. Күреп туй алмый күзләрем, гөлерим сине күзләп. Сиңа бирәм тигезләп. Килесин, үзең кил, яратам, шуны бел. Килесин, үзең кил, әле дә сым түгел. Все, нормально. Теге күзләр. Мен синең репетиция вакытында карадым. Күз ул күңел күзгесе һәм синең хисләреңне бирә торган иң яхшы әйбер. Күз белән тамашачыга күзне ачып җырларга кирәк. Вакыты белән әлбәттә йомып аласың, ләкин аның белән теге мавыф китергә ярамый. Хисләреңне тавышың аша һәм күзең аша бирергә кирәк. Жюриларның бәясен без соңрак ишетербез. Хәзергә сезнең игътибарыгызга икенче конкурсантыбызны тәкъдим итәбез. Аның исеме Роберт Муртазин һәм ул Филүс Кахиров репертуарыннан "Син дип яшим җирдә" җырын башкарыр. Сине уйлап, син дип яшим җирдә. Жаным һаман сиңа ышана. Сыңар канат кагып бәргәләнә. Нәрсә җитми күңел кышына. Сине уйлап, син дип яшим җирдә. Син дип туа тагын кичиртә. Синең белән синесез яшәсәм дә. Синсез калган чагым бар микән? Сине уйлап, син дип яши җирдә. Бармы икән миндә тагын бер? Еллар арты еллар үтсәләр дә, тиле күңел һаман ышына. Сине уйлап, син дип яшим җирдә.
sensiz yaşasam da sensiz kalgan çağım var mikan senin bilen sensiz yaşasam da sensiz kalgan çağım var mikan sensiz kalgan çağım var mikan Молодец, молодец. Нормально. Әйдәле миңа әйт шаян йылдыз Аллаға шүкір үттім екінші этапқа бик дулқынландым, мен бик шат. Көзгә яшьләр дә килергә мөмкиндер инде бу моментта, чөнки бу чыгыш алдыннан бик зур эш эшләнде. Бик зур эш эшләнде, аны кеше күрми, сәхнәдә булмаган кеше ул белми нинди эш эшләнә. Бик зур рәхмәтне белдерәсем килә әниемә, әлбәттә үземнең педагогка. Бик зур рәхмәт, алда күрешербез. Yıllar үткән сайын акыл керә Ешкерәсең әткәй төшләренә Бер сорау шундый, име? Менә без бу проект форматында җырлыйбыз бик төрле җырлар. Менә мәсәлән, әткәй турында, әтине югалту турында җыр. Анда безгә әйтәләр, дөрес әйтәләр ул теге ничек дип әйтим инде, движение белән. Без бит инде менә карыйбыз. Татар эстрадасында да күп инде ул сәхнәгә чыгалар, моңсу җыр и басалар. Менә сезнең фикер буенча ничек булырга тиеш ул? Движение кирәкме, корпус, йөрү сәхнә буенча? Потому что карыйсың действительно сәхнәгә татар эстрадасында да просто чыгалар, моңсу җыр икән, все. Как солдат. Ну, аның ниндидер бер рамкалары юк. Мин теге ничек дип әйтим, ул хәдәр үк. Кемгәдер әгәр дә басып кына җырлау ошый икән, ул синең кул теге куллар белән, аяклар белән каядыр баруың да, нең дә ансы синнән тора. Була бит бер урынга басасың да, күзең белән бүтән тамашачыны тоттырырга була. Ләкин күзләр, мин кабатлап әйтәм, күпләргә әйтәм, күзләр ачык булырга тиеш. Ул була йомып алганча, нидә хискә бирелеп йомып алырга. Ләкин башыннан азагына хәтле күз йомып җырларга тиеш түгел. Күз ул синең кулларыңнан да, аякларыңнан да, башыңнан да, ничек дип әйтим, тамашачыга хисләрне җиткерә торган иң кирәкле һәм иң җиткерә торган әйбер. Күз ул күңел күзгесе. Менә шушы синең әгәр дә монда хисләрең белән күңелдә туган икән ниндидер менә мин әйтим образ, ниндидер хисләр, шушыны күз аша, тавыш һәм күз. Менә нинең артистның иң мөһим әйбере шул. Чыгып басты. Әгәр дә инде ниндидер хәрәкәт ясыйсың килә икән, ул син бит инде әкрен җырга җырлаганда, мәсәлән, анда җырлыйсың. Кайда син тавышы бир дип җырлыйсың бит инде. Анысы билгеле. Әлбәттә, әгәр дә синең менә бар менә Идрис Газиев мәсәлән, ул сәхнәне бик яхшы мин аңардан бәләки чактан ук үсмер чактан карап тора идем. Ул сәхнәдә менә мәсәлән, менә монда тамашачылар, әйбит, менә монда зал, менә бу сәхнә. Ул сәхнәдә туры ниләр ясамый, хәрәкәтләр. Менә теге менә ул диагональ буенча үтергән мөмкин. Ул сәхнәне бер үзе бүтән алып бетерә үзенә. Ләкин синең хәрәкәтләрең синең җырың белән туры килеп торырга тиеш. Миңа калса шулай. Кулыңның китүе дә менә булай итеп җибәрәсең, әйме? Ул кулларың да ул нәрсәдер аңлатырга тиеш. Ул менә булай итеп кенә торырга тиеш түгел. Ниндидер
мында былай айтып қойайын әлі, мында басайым әлі. Жоқ, һәр нәрсәнің бар сәхнәдәге хәрәкәтнең ул жырдағы мәгънәгә туры килеп торырга тиеш дип уйлыйм мин. Шуңа күрә шул җавап шул. Рәхмәт. Давай, уңышлар сиңа. Рәхмәт. Филус Кахиров командасында 2 кыз, 2 егет. Сезнең игътибарыгызга тагын бер егетнең җырын җырлавын тәкъдим итәбез. Нургалиев Самат Филус репертуарыннан Ки каз юллары җырын башкарыр. Жаным артыла, әйтер сүзім қалды, бір мәлі барысы, юғалды, қайларда, бүгін сен қайларда, қайдан іздейм сені, құяшты айларда. Ки қаз юллары, юғары, sanıyman yıldızlarını Ki kaz yuları Hoş, barımızda tiginde шығыр mısın? İsmin babaklap sanıyman yıldızlarını Үткәннән җавапны беләмен эзлисең. Күп нәрсә үзгәрде, ник шуны сизмисең? Мин башка, син башка, тимәсен язмышка. Күңелләр ошаган яралы акышка. Ки каз юллары, югары, исемен кабатлап саныймын йолдызларны. Ki kaz yuları, yuğarı, İsmin babaklap sanıyman yıldızlarını. Aşık canlar biri bizgine tüger Uçrашулар bulmaz saninde Я прошла. Эмоции просто непередаваемые. Рахмет сізге зур итеп. Прям шеп болды, мені ошады. Рахмет зур итеп сізге. Минутта. İsenme бәхетімсин хәзинәм Гөмрем буе көткән эзләгән Күкләр язган газиз язмышымны Укыдым мин синең күзләрдән Жырлағанда асқы нотымы, уртамы, үсмі барсы да тынны шығарып жырларға керек. Аңлайсың ба, атаға өзіңде былай тұтып түгіл. Әйбет, асқы ноталарында жибәріге керек азгына. Русшалап айтканда отпустить. И жырлай башлар алдынан һәр вакыт башта небоны күтәрдең. Әйбет, позицияны қойдың, һәм башта воздух шығып китә. Аннан звук шыға. Менә шуңа күрә асқа төшкәндә дә теге та воздух белән чыга тиеш. Ул шуннан иркенрәк чыга. Теге дип түгел, теге куркып түгел. Ну давай, син сопрано бит инде. Квинта белән. Я.
ул әйбердән качкадан вообще качырга кирәк. Чөнки ул беркемгә дә кирәк түгел. Ул менә олы артистлар ул олыгаеп кына ул контрольны югалта башлыйлар. Югалтмаганнары да бик. Менә шуңа күрә иң мөһиме тавышны селкетергә түгел, ул тигез чыгарга кирәк. Классика җырлыйсыңмы, эстрада җырлыйсыңмы? Менә шул селкетмәскә, ул селкетмәскә дыхание белән торырга кирәк. И вообще просто җырлаганда туры җырлыйм дип җырлар. Чөнки природный колебания звука ул гел бар ул кешедә. Син аны үзең ишетмәскә мөмкинсең ул нейне. Специально или махсус рәвештә эшлисең икән, ул кирәкми ул. Я я я я я я я я я. Я я я я я я я я я. Селкетмә. Я я я я я я я я я. Я я я я я я я я я. Молодец. Менә азактан теге кушып җибәрсәң була. Ансамбль прием дип атала инде. Ну, нормально. На улыбке, уйласаң инде тешкә якын итеп җырларга кирәк. Ну, сүзләрен карап, аңлап, һәрбер сүзгә кайда ударение ясарга кирәк, шуларны уйлап, бер җөмләдә шушы җөмлә ниндидер бер сүз анда иң төп сүз. Менә шушыны билгеләп үтеп җырларга кирәк, аңладың дим? Всё. Давай. Рәхмәт. Давай. Һәм Филүс төркеменнән тагын бер конкурсант, тагын бер катнашучы калды. Ул Ибракова Аида. Сине эзләп дип исемләнгән җырны башкарыр. Төн буйыклар төнлә судан халкып чыккан, сандугачлар маңан әллә тыңларга, яман сулап таган күл буена төшәм, кайдан гына сине эзләп табарга, сине эзләп кичен кояш бата, сине эзләп моңсудан алда, сандугачлар маңа җанга дава бирер, син кайтарсаң төнлә күл өстенә төшеп, безнең сөюләргә яңа юл салган, минем кебек айда зөһрә кыз да ялгыз, аның да бит китеп яры югалган. Кичен кояш бата, сине эзләп моңсудан алда, сандугачлар маңа җанга дава бирер, син кайтарсаң диям мине юата, син кайтарсаң диям мине юата. Яңа Хәзер хөрмәтле жюри әгъзалары, әйдәгез тавыш бирә башлыйк. Һәм конкурсантларга баллар куйыйк.
Филус Кахиров безгә үзе дә килеп кушылды. 4 катнашучы һәм аларның бар тик икесе генә финалга уза алачак. Башта жюри әгъзалары аларга биргән балларны белгәнче фикерләрен тыңлап китик. Әнвәр, башлыйбыз синнән. Синнән? Ну, вот бу елсы мен чынлап та концерт караганга утрам, барысы да молодцы. Меня нагышын. Шундай үсеш менен наставникларын. Ну, Филус булдырасың сен, конечно. Яхшы эшләгән. Яхшы эшләгәнсең. Ну, эн беренче, менә мине аптыратты бүген вообще Иптәш Нургалиев. Ну, Чулпан, неядыр бу елсы что-то син ишетмәдеңме? Что-то түбән җырладың син. И да, и что-то ты гнусавил, по-моему. Шуңа сиңа бер барыгызга да мен 4-не бирерим, конечно, ну, шундай шортлар монда. Роберт, әйбәт җырладың, ну, ниләр әз, шуңа күрә сиңа 2 балл, 2 түгел, 2 балл. Вот. Аидага 3, Самат 4. Әнвәр Нургалиев максималь баллны Саматка бирде. Эльмира. Филус, бик зур рәхмәт сиңа. Шундый матур җырларны сайлап, үзеңнең репертуарыңнан мин менә рәхәтләнеп тыңладым. Һәрберегезгә бик зур рәхмәт. Минем шундый баллар. Чулпан 1 балл, Самат 2 балл, бик түбән җырладың. Син үзеңне ишетмәдеңме? Менә бөтен җырны нишләптер түбән җырладың. Аида 3 балл, Роберт 4 балл. Бик зур рәхмәт. Эльмира максималь баллны Робертка бирде. Айдар. Мин Филусның репертуарына килгәндә, ни өчен менә Чулпанга туры килеп бетмәде кебек менә бу җыр. Әллә җыр туры килмәде, әллә үзең дулкынландың Чулпан, ни өчендер бүген син ну, монда шулай инде, менә Лина әйтте бит, менә бүген ничек шулай здесь и сейчас. Күрә, бәлки син кичә яхшырак җырлагансыңдыр, иртәгә бәлки тагын да яхшырак җырларсың. Но бүген менә шулайрак. Бүген шуңа күрә берне шулай Чулпанга. Мин инде бәлки башкалар килешеп бетмәс, ни өчендер Робертка 2-не куйдым. Ни өчен икәнен үзем аңлап бетәлмим. Чиктер күңелгә барып, бүген барып җитәлмәдек кебек. Ну, вокал буенча бер сүз дә юк. Менә мин инде эмоция гына да карыйм шул. Шуңа күрә Роберт гафу ит, сиңа бүген 2-ле куйдым мин. Әнвәр әйтмешли. Ну, безне ашара шул Самат үзенең бөтенләй үзгәреше белән кыска гына вакыт эчендә моны теге вакытта критика юкка китмәгән. Самат, без шуңа шатланып утырабыз. Ишеттең һәм шуңардан ниләр ясап, ниндидер нәтиҗәләр ясап, бүген бөтенләй икенче Самат булып килеп бастың. Сүз дә юк, шунысы өчен сиңа бишле. Ну, дөресен әйткәндә, дулкынландыңмы, әллә хәрәкәтләр белән мавып киттеңме? Берникадәр җырлаганда бераз азрак нирәк булды. Но Филусның менә бу җырын мин бик тыңлап, бик яратып тыңлыйм һәр вакыт аның башкаруында. Ну, синең башкаруында ул бик начар яңгырамады, шулаймы? Ул хәрәкәтләр, ул көтмәгән идек синнән. Синнән монны көтмәгән идек, Самат. Молодец. Но мин зур бәяне барыбер Аидага бирәсем килә. Күңелнең кылларын ул тибрәтте бүген. Бүген аның форма бик авыррак та булды шикелле. Ну, төрле чаклар була, төрле вакытлар була, төрле һава торышы була. Шуңа карамастан син бирешмичә бүген ярып чыктың. 4-ле. Рәхмәт, Айдар. Зөлфәт әфәнде, сезнең фикерләрегезне ишетәсебез килә. Без инде хәзер монда мәҗбүр сайлап алырга бит инде. Шуңа күрә шул күзлектән карап бирелә бит инде бәяләрдә. Роберт, миңа калса, менә вокалга бернинди претензия юк, бернинди дә вакылып булмый. Әмма мин ихластан әйтәм, ачуланмагыз. Менә мин тыңлаучы буларак, менә тыңлап утырам. Бик күп җырлар тыңлаган кеше бит үз гомеремдә, бик күп музыка тыңлаган кеше. Сездә беләсезме, бер ул сезгә киләчәктә дә кирәк булырга мөмкин. Җырны башкарганда сездә үзегезгә гашыйк булу, үзегезне нык ярату сизелеп тора. Менә аны ничек аңардан арынырга икән мин белмим. Аны Филус Кахировлар аңа өйрәтә алырга мөмкин. Җырлар барысы да шул хәтле шәп җырлар, зәвыклы сизелә бит инде Филус Кахиров кулы, Филус Кахиров дәрәҗәсе. Шуңа күрә Робертка берлек куйдым. Чулпан
шулпан энергия бар, моторлык бар, бүтін нәрсе бар. Әмма ничектер тәсир итә торган энергия булып чыкмады. Нишләп алайдыр белмим, икеле. Аида шул хәтле ничек дип әйтим, мотор татарча итеп җырлады ул, ләкин белмим мен тавыш тембры белән ничектер электр алдыра алмады. Җыр авыррак булды микән әллә, ничектер эшле. Самат барлык җитешсезлекләрен, ниләрен исәпкә алсаң дагын Саматка 4ле иң зур бал. Әмма шуны әйтәсе килә, бу субъектив фикер әлбәттә. Теге хәрәкәтләр белән җырлаганда хәрәкәтләрне ничектер шама белән кулланырга кирәк. Шама белән синең бүгенге комплекцияңда ул теге мәзәк булып тоелмасын кай вакыт. Ул теге бар шундый моментлар. Моңа игътибар итәргә кирәк, чөнки бәлки каядыр ул хәрәкәтләрнең кирәге дә юктыр. Шама дигәндән борынгы греклар дөньядагы барлык балаларны шаманы белмәүдән күрәләр. Сәхнәдә бигрәк танык күренеп тора бит инде ул. Рәхмәт бик зур биргән бәягез, фикерләрегез өчен. Лина. Спасибо вам огромное. Прямо ощущается ваша культура, ваше внимание в учениках сегодня. Я прям это очень чувствовала. Спасибо вам огромное. Для меня вот это вот выступление вашего класса прошло под девизом удивления. И самое главное, кто оставил впечатление. Вот, пожалуй, я выделила эти вещи, которые для меня были главными. Если предыдущего наставника это было в моменте здесь и сейчас, а здесь вот для меня впечатление, пожалуй, я выбрала основным решающим моментом. Поэтому мои баллы. Чулпан 1, 2 балла Аида. И молодые люди поделили между собой 3 Роберт и 4 Самат. Димәк, балларны сезгә игълан итәм. Сайфуллина Чулпан барлыгы 6 балл җыйды. Мортазин Роберт 12 балл җыйды. Ибракова Аида 15 балл җыйды. Һәм Нургалиев Саматның 17 балл. Димәк, Аида белән Самат финалга уза дигән сүз. Дуслар гел кирәк дуслар гомер иткәндә. Авыр юллар җиңеләя бергә үткәндә. Бергә уша кошларда, ярдәмләшә кошларда, канатлары талган чакларда. Жанга якын дусларны гомер буе кирәк сакларга. Бергә уша кошларда, ярдәмләшә кошларда, канатлары талган чакларда. Жанга якын дусларны гомер буе кирәк сакларга. Дусларым төп киңәшләре кирәк чагында. Шатлыгымны бүлексәм, шатлыклары артар тагында. Бергә уша кошларда, ярдәмләшә кошларда, канатлары талган чакларда. Жанга якын дусларны гомер буе кирәк сакларга. Бергә уша кошларда, ярдәмләшә кошларда, канатлары талган чакларда. Жанга якын дусларны гомер буе кирәк сакларга.
Өмірімізні бөлешік сыр сақларын дуслар барында Ортақ ойлар, хаялар, яқын айта бізді тағында Бірге ұша қышларда, ердемләшә қышларда Қанаттары талған шақларда Жаңа яқын дусларды, жаңа яқын дусларды Өмір бойы керек сақларға Бірге ұша қышларда, ердемләшә қышларда Қанаттары талған шақларда Жаңа яқын дусларды, жаңа яқын дусларды Өмір бойы керек сақларға Жанға яқын дусларды, жанға яқын дусларды Өмір бойы керек сақларға